традицион, инде 4-нче ел без бергә, безнең елдан-ел фан группабыз үсә тора. Һәм инде бүген килгән кешеләр безнең Екатеринбург каласыннан. Кем безнең Екатеринбургта? Мин. Кем ул син? Мәскәү бүген. Бүген Башкортстанның барлык төбәкләреннән, Уфадан, бүген Әлмәт монда, бүген Стәрлетамак, Татарстанның барлык калаларыннан дип әйтим, безнең җанатарларыбыз монда, шуңа күрә без инде үзебезнең булган эшләребез турында сөйләшергә очраштык. Казаныбызны күрергә, бер-беребезне күреп, бер очрашу үзе бер гомердә. Менә безнең бүгенге сәяхәтебез дәвам итә. Казан буенча иртәгә без Алла бирсә Свияжска юл тотачакбыз. Шуңа күрә ел саен үтә торган очрашуыбыз үзенең истәлекле хатирәсен калдырыр дип уйлыйм. Безнең бүгенге көнебез тарихка кереп калыр дип уйлыйм. Рәхмәт барыгызга.